Бүген бездә ике зур бәйрәм. Берсе безнең музейга көмеш Коръәннең килүе булса, икенчедән без бүген официаль рәвештә менә 1 ел буе башкарылган эшне тәмамлыйбыз һәм сезнең игътибарыгызга яңа реэкспозиция үткән музейны яңадан ачабыз. Алар шушы Санкт-Петербургтагы сакланган кулъязманы тулысы белән кабатлыйлар. Бу 81 кулъязма бите булса, пергаментнан үме, бу ниндә инде көмештә 162 дәнә була. Һәм менә бу Коръән ниләре, нусхалары, алар 4 мәртәбә кичерейтелгән. Asıl tekstine, asıl bitlerine karaganda. Ol şunday matовый fonda bik tigi yaltırağan harfler bilen tekstinin niye көрінә инде yazması. Mında bilesizmi, tekst, менә harfler 1 миллиметрга күтәрелә һәм зуррак көмешнең үзенең шушы пластиналарның калынлыгыннан. Пластинаның калынлыгы 10-3 өлешен тәшкил итә. Ниләр хәрефләр 1 миллиметрга ягы. Пластина үзенчә миллиметр. Пластинаның размерларына килгәндә 13,5-9,5 сантиметрга. Кулъязманың бите 52 сантиметр һәм 34. Һәм менә бу бик шундый төгәл копия дип әйтик, чөнки монда текст кына гравироваться ителмәгән, инде монда бөтен ниләре, Коръәндә нинди булган таплар, шундый Госман хәлифәнең вафаты белән бәйле булган, аның бит инде каннары тамган дип санала бу Госман Коръәннең нусхаларында. Менә алар андый тапларда күрсәтелгән, аны күрә белергә кирәк. Булай бик игътибар белән заклап, тынычлап караганда алар барысы да күренә.